Мен сенің белән ұшып кетер едім парашютсыз. Сен бүгін ялқын кебек қайнар, мен ұятсыз. Сенің белән болғанда бір кімні де ишетмейм, бір кімні де көрмейм. Бұл дүнияда бар сен һәм мен, сеннен башқа тормышым юк. Сенсіз үләм, мен аязасың смс үбәм келгәнсің минем төшемнән. Сен әйдә бергә, соңгы тапкыр бейбез һәм китәбез өйгә. Мен сенің белән үткәрәм иң яхшы көнемне, мен сенің белән үткәрәм иң матур төнемне. Рушания, сен гомер буе көткәнсең мине, һәм сен беләсең бүген мен сенің белән үткәрәм иң яхшы көнемне, мен сенің белән үткәрәм иң матур төнемне. Рушания, сен гомер буе көткәнсең мине, һәм сен беләсең бүген мен чишендерәм сине. Мен сенің белән үткәрәм иң яхшы көнемне, мен сенің белән үткәрәм иң матур төнемне. Рушания, сен гомер буе көткәнсең мине, һәм сен беләсең бүген мен чишендерәм сине.